Кыбау ыравы дөйем алганда 1000 ыравының конфедерациясына карай. Ул зур ырау, әлеге вакытта Дим буйларында яшәйләр һәм әлеге вакытта Үзәк Башкортстанда яшәйләр. Шул 1000 ыравының исендә шулай ук Кыбау ыравы керә һәм Меркет ыравы. Кыбау ыравына килгәндә, уның килеп сыгышы элекке Кыпсак, я Кимак ырулары халыктары менән бәйле. Алар урта буатта, 10-нчы буаттан, 11-нче буаттардан башлап, Урта Азиянан килеп, Себердән килеп, ошо Көньяк Уралда урнашкандар һәм әйтергә кирәк, әле вакытта Кубау, Көпей Кубава авылдар һәмәк ошо Кыбау ыравына карайдар. Бүгенге көндә алар Иглин районында, Сакмагыш районында, Бүздәк һәм Туймазы районнарында яшәйләр. Үзеннән үзе һүз әле вакытта Кимак миграциясы менән килде. Ул шулай ук Көньяк Уралда бар, Үзәк Башкортстанда, Көнбайыш Башкортстанда һәм Кавказ регионнарында шулай ук Кубау этнонимы шулай ук бик нык таралып китте. Мәсәлән, Кубанка дигән елга шулай ук Кубаудардан, Кимактардан киләләр.